Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Объектлардағы эш барышы белән таныштылар. Быел федераль һәм милли проект кысаларында 4 мәктәп ремонтланачак. Игелекле эшләр, Түбән Кама пенсионерлары махсус хәрби операцияда катнашучылар өчен һәйкәлгә акча җыйдылар. Яшенле яңгырлар фаразлана. Синоптиклар җәйнең нинди булачагын әйтте. Сәхнәдә 400-дән артык яшь артистлар. Балалар иҗаты фестиваленең гала-концерты узды. Агымдагы елда Түбән Камада федераль һәм милли проектлар кысаларында 4 мәктәп ремонтланачак. Яңарту эшләре 8-нче, 12-нче, 16-нче һәм 20-нче мәктәпләрдә бара. Моннан тыш Татарстан рәисе ярдәме белән Муса Җәлил исемендәге 1-нче гимназия тәртипкә китерелә. Бүген шәһәр мэры Радмир Биләев җитәкчелегендәге комиссия әлеге объектлардагы эш барышы белән танышты. Тулырак алдагы материалда. 8-нче мәктәптә капиталь ремонт тулы куәтенә бара. Бүген эш барышы белән шәһәр мэры Радмир Биләев һәм Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин танышты. Уку йорты сизелерлек үзгәргән. Заманча дизайн, якты бүлмәләр, яңа ишекләр һәм тәрәзәләр. Эшләр 77%-ка башкарылган. 12-нче мәктәптә дә төзекләндерү актив бара. Башкарылган эшләр күләме 45% тәшкил итә. Быел уку йорты үзенең юбилеен 50 еллыгын билгели. Капиталь ремонт коллектив һәм укучылар өчен менә дигән бүләк. В целом задача, чтобы каждая школа разработала отдельную содержательную программу. Һәр мәктәп алдында балаларга киләчәктә белем бирү өчен эчтәлекле үсеш программасы булдыру бурычы тора. Әлеге программа аерым фәннәрне тирәнтен өйрәнүне һәм түгәрәкләр эшчәнлеген үстерүне күздә тотарга тиеш. Ремонт эшләре белән бер рәттән мәктәпләрдә белем бирү сыйфатын күтәрүгә һәм эчтәлек ягыннан яңарышка ирешүдә мөһим ди Радмир Биләев. Яшьләр һәм балалар милли проектына кергән иң яхшысы балаларга федераль программ кысаларында быел Түбән Камада 4 мәгариф учреждениесе яңартыла. Булар 8-нче, 12-нче, 16-нче һәм 20-нче мәктәпләр. Бу максатларга 500 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Барлык эшләрне август ахырына кадәр тәмамларга планлаштыралар. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Түбән Кама пенсионерлары махсус хәрби операцияда катнашучылар өчен һәйкәлгә акча җыйдылар. Ул җиңү монументында торгызылачак. Ветераннар советы вәкилләре берничә ай эчендә 200 меңнән артык акча җыйганнар. Бүген аларны игелекле эшләр фондына тапшырдылар. Григорий Китанов билгеләп үткәнчә, хәрбиләр үз бурычларын ахырга кадәр үтәделәр. Алар турында истәлекне саклау безнең бурычыбыз. Хәйрия эшенә теләге булган һәркем кушыла ала. Һәйкәлнең скульпторы Россия һәм Татарстан рәссамнар берлеге әгъзасы Артур Давыдов. Аның эскизы инде ясалган. Алдагы 10 көндә Татарстанда температура климатик нормадан түбән булачак. Ләкин борчылырга кирәкми дип тынычландыра синоптиклар. Гидрометеоүзәк озак вакытлы фаразы өметләндергеч. Җәйнең 3 аенда да температура нормага якын яки 1 градуска югарырак булыр дип көтелә. Шул ук вакытта Татарстанда яшенле яңгырлар фаразлана ди халык синоптика Әмир Шәрәфиев. Мондый күренешләр айрым районнарда күзәтеләчәк. Май айы анамайрак булды инде ул. 30 градуста 30 артқан эшләр булды бит инде. Ул үзе майның эше булуын бик яратмыйлар. Русларда шундый әйтем дә бар бит. Май холодный, год хлебородный дип. Но зато аның яңгырлары булгалап торды. Бер нәрсә бар. Туры килмәсә ярар дип торам мин аны, конечно. Көн узынайып туктаганрак вакытларда ул булгалы инде ул самый көннең иң узын вакытында бер теге әзрәк давыл дип әйтим, менә шундый бер нәрсә бар. Менә бу елга туры килергә мөмкин ул. Булай ел әйбәт килергә тиеш. Җирдә дым бар. Карның күбесе җиргәсендә теге ташлар булмады. Кар сулары күбесе җиргәсендә бу әйбәт. Авыл хуҗалыгы өчен әйбәт.
Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Тотарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Түбән Камада балалар иҗаты фестиваленең гала-концерты үтте. Ул мәктәпкәчә мәгариф учреждениеларында тәрбияләнүчеләр арасында 29-нчы тапкыр үткәрелә. Быел халык иҗаты йорты сәхнәсендә 400-дән артык кыз һәм малай чыгыш ясады. Кечкенә артистлар тамашачыларны кызыклы номерлар белән сөендерделәр. Концертта безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Түбән Кама халыклар дуслыгы белән дан тота. Бу кыйммәтләрне нәни шәһәрдәшләргә бала чактан ук сеңдерәләр. Кечкенә артистлар вокал һәм хореография аша тамашачыларны төрле милләтләрнең көнкүреше, мәдәнияте һәм гореф-гадәтләре белән таныштыра. Яшь талантларны бишектән күчүче, сабыйларга канат куючы бу фестиваль елдан-ел киңрәк колач ала. Үзенең матурлыгы белән таң калдыра. Халык иҗаты йорты сәхнәсендә 400-дән артык кыз һәм малай чыгыш ясый. Яшь талантларны карарга әти-әниләре, әби-бабайлары килгән. Балалар үсешенә зур өлеш керткән тәрбиячеләр дә бәйрәмнең кадерле кунаклары булды. Аларның хезмәтен шәһәр мэры Радмир Биләев һәм Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин билгеләп үтте. Балалар иҗаты фестивале мәктәпкәчә яшьтәге сабыйлар арасында үткәрелә. Аның 29 еллык тарихы бар. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, быелгы фестиваль хәйрия концерты форматында узды. Анда җыелган акчалар балалар иҗатын үстерүгә юнәлдереләчәк. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Түбән Камада узачак Сабантуй программасы белән уртаклашабыз. Татар халкының хезмәт һәм дуслык бәйрәме 6 июньдә узачак. Мәйданда күңел ачу программалары иртәнге 9-да башлана. 11-нче яртыда Түбән Кама профессиональ һәм үзешчән иҗат коллективлары катнашында концерт программасы. 12-дә бәйрәмнең рәсми өлеше һәм туган җир җылысы театралаштырылган прологы. 2-нче яртыда көрәш башлана. Бер үк вакытта төп сәхнәдә Түбән Кама артистларының концерт программасы белән бергә Иркә, Илназба һәм Гүзәл Идрисова чыгышлары каралган. Мәйдан территориясендә шулай ук күңел ачу программалары оештырылачак. Балалар мәйданы, милли оешмалар, авыл җирлектәре зонасы, әдәби мәйдан, Сибур мәйданчыгы, Якутия ишегалды. Ипподромда от чабышлары һәм аударыш ярышлары узачак, мотокросста узачак. Сабантуй узатырган Ильинка мәйданына автобуста барып җитәргә мөмкин булачак. Пассажирларны ташу иртәнге 7-дән башлана. Түбән Камалар һәм шәһәрбез кунаклары уңайлыгы өчен рейслар 3 маршрут буенча оештырыла. Булар Бызов базары, Рамус Мол, Якыр сәүдә үзәкләре. Автобуска теләсә кайсы тукталышта утырып төшәргә була. 2 якка юл йөрү бәясе 92 сум. Мәйданнан соң соңгы рейс кичке 6-нчы яртыда кузгала. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.